Ешләр арасында авыл хуҗалыгы белән бәйле профессияләр елдан ел популярлаша. Әлеге өлкәдә тәкъдим итүче компанияларда яшь буында мохтаҗ. Бүген укуны тәмамлап кайту белән эшкә тотынырлык профессионаллар кирәк. Шул максаттан Агромастер җитештерү компаниясе Казан дәүләт университетына зур бүләк Агратор диск 9000 чәчү комплексы тапшырды. Аграрный университет белән без күптәннән озак еллар бергә эшлибез. Бик күп төрле проектлар алар безгә булышалар, біз аларга булышабыз. Төрле эшләр эшлибез алар белән бергә. Ел сайын алардан менә Аграрный университеттан бездә килеп икешәр ай килеп студентлар практик үтәләр. Агратор диск 9000 чәчү комплексы яңа конструкцияле заманча агрегат. Ул классик технология буенча чәчү өчен ясалган. Әлеге чәчү комплексы студентларга белемнәрен уку кабинетларында түгел, һәм басуларда профессиональ рәвештә үзләштерергә мөмкинлек бирәчәк. Шулай итеп, алар укуларын тәмамлау белән белемле специалистлар булып кайта. Безнең өчен ул бик зур бүләк. Студентлар практика үтеп, кырда эшләргә, эшләр тизрәк барсын өчен бик зур бүләк була. Агромастер җитештерү компаниясенә эшкә килергә яшь буын ашыгып тора. Эшенә күрә кызыгырлык хезмәт хакында булгач, әлеге предприятиенең киләчәктә тагын да куәтлерәк эшләячәгенә ышанып калабыз. Рамиля Сәләмова, Динар Нурыдинов, Муслим телевидениесе.